Исәнмесез минем кадерле дусларым. Ниһаять, әкиятебезне башлар вакытта килеп җитте. Без сезнең белән бүген тылсымлы Китмән турында әкият тыңларбыз. Борын заманда яшәгән ди булган ди бер падишах. Ул падишахның ике игезәк малае булган. Бер кайда да эшләми, иркәләнеп назланып кына бу игезәкләр үсеп буй җиткезгәннәр. Көннәрдән бер көнне әлеге малайлар нишләптер бердә ашамый башлаганнар. Әти кеше бик борчылып, патшалыгындагы бөтен табибларны җыйган. Ләкин күпме генә тырышсалар да, ашыйсыны китерә торган дару да, дәва да таба алмаганнар. Менә бу ике игезәк малай, әтиләре падишахтан рөхсәт сорап, әлеге ашыйсыны китерә торган даруны эзләргә чыгып киткәннәр. Баралар икән, булар баралар икән, юлларында Китмән тоткан бер ярлыны очратканнар. Эй, абзый, син безгә ярдәм ит алмассың микән? Бик теләп, нинди ярдәм кирәк соң сезгә? Менә без, падишахның уллары, ашыйсыны китерә торган дару эзләргә чыктык. Кая икәнен әйтеп бирә алмассың микән? Әлбәттә әйтеп бирермен. Тик менә күрәсезме, минем кулымда Китмән, шушы Китмән белән җирне эшкәртеп, орлык чәчмәсәм, мин көз көне уңыш җыеп ала алмыйм. Шуңа күрә миңа бүген эшләргә кирәк. Әгәр дә сез миңа булышсагыз, мин сезгә инде ул даруның кайда икәнен бәйнә-бәйнә аңлатырмын. Яхшы, бир Китмәнеңне, без сиңа булышабыз, тик даруны ничек табырга икәнлеген генә өйрәт. Ярар, дигән дә әлеге абзый кеше бу малайларга Китмән белән ничек эшләргә кирәклеген өйрәтеп, өенә кайтып киткән. Өенә килеп керүгә, хатын, казан тутырып пылау әзерлә дигән. Бу вакытта теге ике игезәк падишахның малае тирләп, пешеп, хәлдән таеп, ярлы күрсәткәнчә бөтен басуны Китмәнләп чыкканнар икән. Карт әлеге җегетләрне өенә пылау ашарга чакырган. Җегетләр өйгә килеп керүгә, казан янына утырып, даруның кайда икәнлеген дә сорарга онытып, пылауны ашап бетергәннәр. Ай-һай-һай, карәле абзый кеше, син бу пылауга ашыйсыны китерә торган нинди дару салдың дип сораганнар. Моңа каршы ярлы хәйләкәр генә елмаеп болай дип җавап биргән. Әйтсәм әйтим инде, бу пылауга мин бернинди дә дару салмадым. Басудагы Китмәнем тылсымлы минем. Падишахның уллары бер-берсенә карап җылмайганнар да, дару эзләүдән ваз кичеп, кире өйләренә кайтып киткәннәр. Менә күрдегезме инде балалар? Әйе шул, тылсым ияләре алар бит әкияттә генә яшәмиләр. Үз эшен яратып, намус белән башкара торган тылсым ияләре безнең арабызда да яшиләр. Ышанмыйсызмы? Егездә тәмле-тәмле ашлар пешерүче, керләрне юып үтүкләүче, егезгә ям кундыручы да әни егезнең тылсымлы куллары эше бит. Әти егез, әйе, ул да вакыт-вакыт тылсым иясенә әйләнә. Эшен яратып башкарган һәр кеше тылсымчы була. Шуңа күрә, кадерле дусларым, сез дә әти-әниләрегезгә тырышып булышыгыз, һәм дә инде тәнинкәгезнең ничек ялтырап калганын да сизмәссез. Хәзергә сау булыгыз, киләсе әкиятләрдә очрашканга кадәр.